своей дорогой, брат. Живи своей жизнью, не бәйләнмә. Bunday o'zinchalik degandan esga tushib ketdi. Nominatsiyalarni qonunlab chiqararlardir bilmayman. Fikrda attım. Ну, артистлар кубалайын да. Сен усалмы өзің? Усалмы? Шундай райхат сөйлейсіз, шундай матур сөйлейсіз. Нәрсе деп айттым мен де, мен кішкене қиын есе келе башлады. Fight. Жәмәғәт, біз өз ішімізді дәвам етеміз. Һәм енді бізде бүгін қонақта татар халқын өзіне ғашық еткен Башқұртстан Республикасының атқазанған артисті Ришат Тухватуллин. Мен Роберт Исламов бұл тузға язған әңгіме. Нәрсе дә болса, келіп шығарға тиеш кеттік. Сәлем, Ришат. Сәлем. Біріншіден, Ришат, мен бик шат сенің белән танышуыма тагын бер тапкыр. Чөнки дусларым арасында, танышларым арасында Башкортстанның атказанган артисты гомумән юк. Синең дуслар арасында Робертлар да юктыр бит. Бармы? Робертлар. Олдашлар бар, Но Робертлар булса Исламовлар юк. Роберт Исламов минем күкләр юк. Блогерлар юк. Блогерлар. Озын сүзнең кыскасы, без синең тормышың белән кызыксынырга телибез. Кайда тудың? Кайда яшәдең, кайда яшисең, кемнәрне гашык иттердең, әти-әниләрең турында. Менә һәрберсе аерым тукталып алырбыз алар турында. Менә әйдә, кайда тудың? Шуның турында. Мен моның турында инде күп сөйләгән бар, инде яңалык булмаса да сорауга җавап. Мен инде Башкортстанда тудым. Аның белән горурланам, чөнки чынында бүтән яклап та чынында бик матур як, табигаты белән бай. Халкы белән бай. Гади генә бер татар авылында инде ул Карамалгыбай авылы, ул Татарстан белән Башкортстанның границасыннан 150 чакрым гына. Шуңа күрә әле ни авылыбыз аерылмый Татарстанның авыллары белән. Шуңа күрә Башкортстанның авыллары зурраксыннан. Безнең авыллар иң зурлардан берсе саналайы Башкортстанда гомумән. Татарстанда белмим. Һәм 9 ел авыл мәктәбендә укыдым. Инде авылда бүтән бәйрәмнәрдә, концертларда катнашырга мәҗбүри, чөнки минем әнием авыл мәдәният йортының клуб мөдире булып эшләде. Күп еллар, 20 елдан артык. Бүтән гаиләбез белән шунда теге сөйләгән бар инде. Идән бүтән розеткаларга кадәр ташыйдырык, чөнки техник яклап юк иде. Элек шулай булды инде. Җаныбыз белән сәхнәдә үстек. Әтием инде авыл механизаторы, колхозда эшләде 30 елга якын. Һәм инде эшләп үстек, җырлап үстек, эшләгән теге казанган әйберләрнең кадерен белеп, тәмен белеп яшибез. Аллага шөкер, мең шөкер, менә Казанда шушындый Казанның әйтәсем килә, Казанда яшәрмен дип, шундый мөмкинчелекләр Худайга биргән өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай. Гаиләдә инде безнең абыем бар, сеңлекәшем бар. Абыем инде үзенең бер туган абыем? Автосервис, аның машиналар белән шөгыльләнә. Казандамы? Башкортстанда? Ул Башкортстанда, авылда эшли. Авылда эшли. Чөнки бик эше күп, тыгыз, Аллага шөкер, теге үзенең эше бар. Сеңлекәш инде быел менә Федераль университетны Казанныкын бетерә, тәмамлый. Алла бирсә инде Казанда төпләнә дип уйлыйм. Алла бирсә. Менә хоббиң турында, шөгылең турында нәрсә белән шөгыльләнәсең? Нәрсә яратасың син? Эшләргә буш вакытлары булганда. Менә җанымны биреп яратам волейбол уйнарга. Студия, яздырма студия эшләре, аранжировкалар белән шөгыльләнергә яратам. Шуннан инде жүгерергә яратам. Буш вакытта мин спорт белән шөгыльләнәм инде. Без сине карадык, Instagram'dan күрдек. Хоббилардан менә төп хоббиларым шушы бүгенге көндә. Анда теге балык тотулар инде, алар икенче урынга күчте. Кайда укыдың син? Башта инде 9 класс бетереп әйме син? 9 классны бит тәмамлап, мин Октябрьский музыка училищесына укырга киттем. Анда безнең шундый без укыганда шундый гадәт бар иде. Профессионал музыкаль белемең булмаса, тик музыкаль мәктәп аша укымасаң, син училище укырга керә алмыйсың. Әмма ләкин менә авылда клуб мөдирдә эшләгәч, бүтән инструмент кулымда бит, синтезатор, гитара, баян. Һәм инде укытучылар
мени алдылар һәм инде Аллаһка шөкер 4 ел укып чыктым һәм шунда без Филус Кахиров белән таныштык. Кстати. Сіз оның үшін танышты ойлайсыз? Юк. Ишеткәнегез бар еме? Ул 3-нче курста укыйдыр, мин 1-нче курста укыйдым. Ул синен өлкәнрәк, бер 3 яшькә. Һәм мин поступать иттем баянда уйнарга, баянда өйрәнергә, гомумән инструментларны, музыкаль белем алырга дип. Һәм Филусның җырлаган ишеткәч, җырга мәхәббәт уянды һәм шундан бирле мин сузып җырлана торган җырлар. Моңа Филус тәрдем әле. Филусның тавышы, Филусның моңы. Филус, мин Филус сузып җибәргәч, авыз ачып тыңлап торам Филусның, авызына гына карап торам. Қолда, коста җене җигерә, тәннән һәм инде ничек шулай җырлап була микән дип уйлап басып торам. Шул вакытта ортта басып торган хор миңа карап көлеп басып тора икән инде. Бу авызын ачкан килеш карап. Сокланып карый инде. Һәм бүгенге көнгә кадәр менә Филус минем өчен теге эталон, ул минем өчен иҗатташ абый дiyem yani. Шулай дисең. Бөтен яклап менә ул ялгыш ясаган адымнарны мин ясамаска тырышам. Бармы соң андай адамдар? Әлбәттә. Аның да, минем дә бар. Инде һәр кешедә гадәти әйбер, табигый әйбер ансы. Кара әле, менә бер кызыклы әйбер сөйлим мин сиңа. Минем белән килеп чыккан кызыклы әйбер. Мин радиода эшләгән вакытта бер җырчы апаң шулайрак дип әйтте. Нишләп ул Башкортстан татарлары монда һаман безгә Казанга киләләр, Татарстанга киләләр. Нишләп алар үзләрендә җырламый? Чөнки без сәләтлерәк сезгә караганда дидем. Менә Ришат, әйт әле. Менә ул тенденция ул шундый менә. Үз мәйданчыгыз юкмы соңдан да менә Башкортстанда? Нишләп сез монда бөтенегез дә киләсез? Юк, мин каршы түгел үзем. Киресенчә, алар сез бит артистлар өчен менә зур хәрефтән артистлар. Нәрсәгә шулай киләсез? Мин алар өчен bütün artist өчен дә әйтә алмыйм, үзем ничек килеп эләккәнен әйтә алам. Монда әлбәттә майдан киңрәк. Бүтән илгә татар милләтен таныткан телевидение, беренчедән ул ТНВ каналы, аны бүтән җир шары карый, кайда татарлар яши. Һәм инде минем беренче концертларым Казанда. Ул татар моңы белән бәйле булды. Һәм инде анда мин беренче чыгышларны ясадым. Һәм монда килгән кеше гомумән гашыйк булып китәләр. Нинди генә кеше килсә дә. Казанга инде. Татарстанга дисең, гомумән алганда. Кем генә килсен, Казанны хәзер барсы да яратып гашыйк булып китәләр. Хәтта менә Оксимирон да килде соң вакытта. Оксимирон шулай диде. Хәзер минем Санкт-Петербург, Краснодар һәм Казан. Әлбәттә, яраткан шәһәрләрдән диде. Бу, мисаллар гына китерә алам, нәрсәдә белән бәйле. Һәм инде менә балачактан телевизорларны ачсак, кассетларны карасак, кем ул Казан артистлары инде бүтән җир шарына таралган килдектәге җырчылар һәм инде кемнең андай җырчы буласы килми гомумән. Әлбәттә. Һәрбер җырлый белмәгән кешенең дә җырчы буласы килә. Менә сине һәм Филусны татар эстрадасының эталоннары дип атыйлар. Син моның белән ризалашасыңмы? Әле икегез генә түгел, өчегез. Раяз да бар. Раязның җырлавы ошыймы? Мин студент вакытларда укыганда беренче концертларны ясый башлаган вакытта Раязның җырларын теге миллиметрлап өйрәнеп, аныңча кабатлап, гомумән иң яраткан җырчы мин Раяз Василь. Иң яраткан җырчы. Былай Филус икенче урында. Юк, алай түгел. Аларны чагыштырып булмый беренчедән. Икенчедән вот менә оннан төшенсен безгә шуга. Филус инде Раязга кадәр күпкә танышрак име, күпкә якынрак, чөнки без аның белән бергә яшәп, бергә ул училищеда көне-төне бергә яшәп үстек дисәм дә ялгыш түгел, шуңа күрә. Ул минем өчен туган кебек якын инде. Уже Раяз инде бер әйтик 3-4 елдан соң мен иҗаты белән таныштым. Татарстанның җырчылары дигәндә Илһам абыйларны әйтеп тә торасы, аларны әйтеп тә торды. Алар легендалар инде. Действующий җырчылар арасында ул менә иң яратканы Зәйнәп апа Фәрхетдинованы бик хөрмәт итәм. Чөнки шуннан да андый җырчы тавыш сыйфатында гына карамчы түгел, гомумән кеше буларак сыйфат. Кешелек буларак инде. Карасаң менә минем өчен алар Ул да бит инде почти границада туган бит инде Башкортстан белән. Мәсәлән, менә бер чит ил артисты түгел, гомумән артисты булсын, или кешесе кунага килсен Татарстанга. Һәм син үзеңнең Татарстанның менә күрсәтегез миңа татар эстрадасыннан җырчыларны дисәләр, мин
күрсәтерим менә аларны. Раязны күрсәтерим һәм Зәйнәп апаны күрсәтерим. Менә Раяз Фасихов дип башладыгыз. Теге ноктасына төртеп алдым. Пауза җибәрдем. Бер концертларын оештырып җибәргәндә мен инде бер яхшы кеше белән таныштым. Туймазда инде үземнең якташым һәм инде әйдә Раяз Фасиховны синең концертыңа чакырабыз, аның белән бәлки дуэтлар. Әйтәм, Раяз кемсең дә, имең кем, ничә бул минем концертка килсен инде дип. Менә еллар уздаймы, менә бәлки хәзерге көндә дуэт язырган булырбыз инде. Андый кирәген генә тапмадык инде. Кирәк. Шуннан соң менә заманасы үзгәрде, Аллага мең шөкер, рәхмәт. Раяз белән таныштым һәм инде бик хөрмәт итәм бу җырчы буларак. Шуңа күрә. Үзенә үзе теге юморный кеше бит әле. Күңелле кеше ул. Сөйгән ярың бармы? Инде ала бирсә өйләнер вакыт җитте. Менә шуңа күрә сорыйбыз да инде. Өйләнгәнче бу сорауга җавап бирмим. Моныңча да бирмәдем, бирмим чакта. Сер булып калсын. Ала бирсә инде шушы елдан да соң калмый өйләнергә кирәк. Пау, күрдегезме? Өйләнергә бер нәрсә дә әйтмибез без, бер нәрсә дә әйтмибез. Белерсез, Алла бирсә, үзегез күрерсез. Димәк, Алла бирсә, Ришат өйләнергә җыена. Берсе хаҗлый башлады инде, монда фарк куйбыз да. Йөр инде җыламыйлар. Син ничәнче елга үзең? 79. 79? Димәк, син 90-нчы елларны татып алдың. Шайрам инде 89-нчы ел. 89 ай. Барыбер татып алдың бит. 90-нчы елларда мәктәптә укыган. Хәтта ул мәктәптә Миңа бик таныш ул еллар. Менә мәктәптә авылларда андый әйбер булмагандыр ул теге ОПГ сыман әйберләр, әйме? Әлек бездә монда Казанда, Татарстанда гомумән шулай син пацанмы, син чёртмы дип йөртәләр. Андый шау үттек бездә. Үттегезме? Минем клубта эшләгәч, мин 4нче класста 10 яшь булганда мин уже дискотекаларга чыга идем. 79-нчы ел буларак инде, әйме? Безнең авыл гомумән шундый авыл, усал авыл. Усал. Безнең авылда сугышырга бик яраталар. Һәрбер авылда бәлки шулайдыр, безнең авылда особенно инде. Һәм инде анда шундый яшьләрнең үзләренең бишмаклары була торган. Теге, нәрсә эшләп торганын аңлыйсыз инде. Бер безнең инде авылда Шигап Файдар дигән бер егет бар инде. Файдар Салам. Теге смотрящий диләрендә. Хәзер аяктан гына күтәреп алды да булай. Мин оста карап торам инде. 10 яшьлек бала инде. Шуннан син кемнең малае? Шулай. Шулай дип сөйләп. Элек кемнәргә кайттым. Элек гел шулай иде. Шулай. Аллага шөкер. Ни тимәделәр. Һәм үзебез үсә бара, авыл үзебезнең кулга калды. Тиктималга килеп бәйләнгән өлкән яшьләрендә урына утырткан чаклар күп иде. Сугышадыр инде. Шундый замана иде. Инстаграмда син еш утырасың. Сәхифәне менә ул битеңне син алып барасың. Страничканы. 4-5 кеше дә Инстаграм безнең. Шулай, чөнки бу заманада Инстаграмсыз мин үземне хәзер гомумән артист тормышын күз алдына китереп булмый. Чөнки чыннан да Инстаграм ул теге әйтәләр бит, без войны завоевать весь мир дигән. Юк бар бер нәрсә тыксаң Инстаграмга. Берәрсе сикереп биеп, хыялланып, тилереп биеп тора. Комментарий да күп, просмотр да күп. Абранди әйтик, менә Мәскәүдә мин булдым. Крокус City Hall концертлар залында концерт куйдык. Һәм анда Мөслим Агамаевка музей ачканнар. Бер 20 комментарий булгандыр бәлки. Һәм ким генә каналда просмотр. Калган шуңардан башка видеоны тыктым. Анда 100 меңнән артык просмотр, мен комментарийның чиге юк. Үземнең теге сүгенү рубрикаларын алып баргач, сүгенүне куясың, просмотрлар күбрәк. Менә 9 майга багышланган куйдым видео белән. Әллә 5 тапкыр кимрәк анда. Карамыйлар гомумән. Менә халыкка хайп кирәк. Инстаграмга кеше теге әдәбият укырга дип керми инде. Алар шулай. Менә хейтерлар белән син көрәшәсең, ничек тә булса бармы синең хейтерларың? Көрәшәм дип инде. Әллә ни көрәшмисең дә, менә кайбер чакта кеше нәтиҗәсен язылганның мәгънәсен аңламыйча
сразу үз фикрин язып коя. Һәм шул вакытта минем күлке генә уянагым. Мен бу кешенең Сначала пишут, потом думают. Менә шундый ни бар, тенденция бар, не по адресу да бар. Ярый, менә тагын бер сорау. Күптән түгел бер интервьюңда мен аны хәзер укып бирәм сиңа. Мин шәхсән үзем дә татар телен саклап калуда үз фикеремне әйтмәдем, митингларда катнашмадым, әмма мин Россиядә татар халкын пропагандалау өчен алып баручыларның берсе дигән идең син, шулаймы? Менә нәрсәдә шагыла ул синең пропагандалау? Нәрсә эшлисең син? Без көндә меңләгән артистлар, заллар җыябыз. Безнең татарлар белән көндә элемтә. Безнең халык җырларын концертка кертәм. Тик традицияларыбызны мин һәрбер концертта тамашачыларга күрсәтәм. Һәм минем уйлавымча, моңардан да зуррак пропаганда берничек тә була алмыйдыр дип уйлыйм. Чөнки ул көндә һәм меңләгән тамашачы. Анысы шулай. Димәк, син инде концертлар аша пропагандалыйсың, шулай бит инде пропагандалау. Татар телен нәрсә саклап калган? Илһамов әйтмешләй, мәдрәсә һәм дин һәм җыр. Моң татар моңы. Менә шулай ук миннән чыккан сорау менә. Менә мәсәлән мин сүгенү рубрикасын языйм әйме үзем. Фил белән әйме. Син аны күргәнең бардыр инде әйме. Ул менә татар телен пропагандалау буламы? Мин аннык ошый. Ошыймы? Мин ишеттегезме? Җәмәгать бу кичкенә генә бәләкәй генә реклама булды. Язылган. Җырдан тыш менә син хәзер бии дә башладың, шулаймы? Мәзрәк. Андый хореографлар булып биргә өйрәнмәсәм гунах булыр. Синеңчә иң шәп эш ират җырчы? Мин бүтән эстрадабызны тыңлыйм, яратам. Һәрбер кешенең үзенчәлеге бар. Мин яратам җырлый алган җырчыларны. Кемнәр җырлый беләләр. Элвин Грей ның манера җырлавы миңа ошый. Чөнки ул яңа сулышны, мәсәлән, Фирдус Тимаевны алыйгайм, шулай ук җырчы түгел ди, ул үзе дә әйтә бит, автор башкаручы ди. Менә аның күп тамак төбе белән җырламый миндә. Классик җырчылар арасында менә бездә Татарстанда Рузил Гатин дигән җырчы бар. Ляскаладан. Мин һәрбер җырчыдан нидер изюминка табам һәм Әгәр шаучылар бар икән, демәк шамаучылар да бар бит. Аларны әйтә аласың менә, курыкмыйчамы? Юк, минем тәрбия андый түгел. Мин алай дип әйтмим бер кайчанда. Шыңгышларны яратмыйм. Менә шыңгышларны җаным сөйми. Әйтә аласың аны, шыңгышлар бар микән? Кем менә шыңгыш сәхнәдә шуны бирә? Асын үзегез уйлагыз. Аларны сез үзегез беләсез. Менә күзлек киеп анда, менә кожаны ниләр киеп. Менә мин булай. Менә бу татарга килешми, беләсең. Татар малаена берничек тә андый берне менә җаным сөйми, хоть нәрсә мин ул кешене кыйныйсы килә башлый. Fight. Ярый, не аңладык, иратлар турында сөйләшеп алдык. Хәзер хатын-кызларга күчеп алыйк әле. Бар достойный җырчылар. Мәсәлән, Гүзәл Уразова. Бер. Зәйнәп апа Фәрхетдинова белән беренче тә чагыштырып булмый. Икесе дә достойный җырчы. Гүзәл дә яхшы җырлый. Зәйнәп апа да. Мин алар турында шулай ук тоже рейтинг түзгән идем. Ул бар минем картада. Мин барам. Җырчы кызлар минем өчен сирәк туадыр дип уйлыйм, әйме. Шуннан да табигатьтән бирелгән, тамашачысы булган һәйбәт җырчылар дип уйлыйм. Булды җитәр бит инде. Җитәр. Син нормально бәрдең монда менә. Ну, барыбер бармысың беләр менә артист белән теге дус мөнәсәбәтләрдә менә менә күрешәсез. Ну, Фирдус Тимаев белән без яхшы мөнәсәбәттә, Гүзәл Илдар белән яхшы. Фирдус Тимаев белән, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов белән, Данир Сабиров белән. Ну, безнең шулай традицион сорау, бу популяр сорауга әйләнеп бара. Айна күпме аласың? Ну, күп алабыз инде без. Алабыз дип әйтә алмыйм. Ну, артистлар күп ала инде ул. Ну, чыгымнар миндә иң күбедер дип уйлыйм. Хәтта менә гел елда-ел долгка икрәбез. То кредит, то лизинг, то артистның ризыгы шул халыкка хезмәт итү. Без бит алкышлар белән зарплатаны алабыз. Беләсең, 15 мең аласың син. Ояна 15 мең аласың дип әйтеп куябыз. Сез ризалашасыз, син безнең ризалашасың. Юк, 15 мең аласың, шаның халык 25 булсын.
Нормально. Шуақы, шулай. 25 мың ала. Все, жамағат 25 мың ала, шының ола, вәссәләм. Тағын бір сұрау. Міне, нендей машинада ерейсің сен өзің машинаң бар? Машина Lexus менім, чөнки біз мәжбүри, біз юлда яшейбіз. Миңа йомшак машина керек, ватыл метрга машина керек, иркен машина керек, йоклап барырга керек. Һәм инде безопасностьта булсын өчен. Менә бу шартларга үтәгән бердән-бер машина, менә шу машина, һәм мин аңарда рәхәтләнеп, яратып йөрим. Худайга мең рәхмәт шундый машинам булуы белән. Безнең тапшыруга теләкләрең? Әлбәттә, мин сезнең киң майданны яулавызны телим, беренчедән. Амин. Дөрес юлдан барыгыз, үзегезнең фикерегез булсын, халыкка теге нисек дип әйтим, үрнәк халык проблемаларын да күрсәтеп алыгыз. Халык өчен Күтәреп алырга кирәк. Ниндер файда китерегез шушы проект белән. Телебезне саклап калыйк. Амин. Үзебезнең биюләр, үзебезнең тел, үзебезнең җыр. Без аны ялларга төштүр, без аны үзебез генә зурлый алабыз. Күтәрергә тиешбез. Шул вакытта гына үсеш булачак. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Молодцы.